Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Татарстанда яшелчеләргә бәяләр артты. Кыяр помидорларны хәзер ничә сумнан саталар, хәбәрчебез белеште. Бассейн, музыка һәм спорт залы, өстәмә белем бирү кабинетлары. Бүген капиталь ремонттан соң Көнбагыш балалар бакчасы үз ишекләрен ачты. 30-дан артык илдә, шул исәптән Россиядә дә, Чаллыда коронавирусның яңа штаммы Кракен көтелә. Татарстанда яшелчеләргә бәяләр кискен артты. Кыяр хакы кыйммәтләнү буенча лидерлыкта. Аның бәясе 36 сумга арткан. Балалар өчен сөт катнашмалары, помидор, җиләк-җимеш консервалары һәм ит бәясе дә күтәрелгән. Мондый исемлекне Татарстан стат җиткерде. Толырак Лилия Гатина материалында. Татарстан стат мәгълүматларына караганда, республикада кыяр һәм помидор бәясе артканы мәшгулда 2022 елның декабрь белән чагыштырганда бәяләрнең кайбер позицияләре хәтта берничә сумга төшкән дип билгеләп үтте сатучылар. Әйтик, бәрәңге 5 сумга арзанайган, помидорның бәясе уртача 250 сумга җиткән, кишер һәм чигендер бәясе исә үзгәрмәгән. Помидоры на своих ценах. Казанские помидоры тоже свои цены также держатся, не поднимаются. Хотя тепличная продукция нашего региона, так как морозы были, соответственно, поднимается всегда. Цену мы пока держим наравне. Это чувашская идут у нас, радиевские теплицы. Они чуть подороже, но ассортимент кому-то нравится дорогие, кому-то нравится подешевле. Үзгәрешләр җиләк-җимешкә дә кагыла. Татарстан стат версиясе буенча бананнарның бәясе 3 сумга диярлек арткан. Нигездә хәзер киштәләрдә Абхазия, Грузия, Азербайҗан, Үзбәкстан һәм Мароккодан продукция бар. Нормально. Алырга була. Үзгәрешләрне сизәсезме? Юк. Анда күпме чөт. Ортана чөт. Юк, нормально. Яңа елдан соң әле мин бик зур бәя артканны сизмим. Барбер товарлар шул качествода, шул нидә, но бәяләр шул килеш дип уйлыйм әле. Яңа елга хәтле инде әз артып тора бит, инансы табигый хәл өйрәндек инде хәзер. Әмма ит продукциясының бәясе сатучылар сүзләренчә үзгәрмәгән. Әйтик, сыер итенең килограммы өчен 480 сумнан алып 600 сумга кадәр төшәчәк. Но яңа елдан соң андый бик зур үзгәрешләр булмады. Яңа елга хәтле ничек менә 1 ел тәмам назад ничек бәяләр башланган, шулай былтыр безнең бәяләр бик хәтәр генә артып куйган, резко гына. Шуннан бирле пока цены держатся. Менә 1 ел инде. Шул ук вакытта кара чәй, балык продукциясе, шулай ук балалар өчен ит консервалары һәм ярым ысланган колбаса шактый арзанайган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Бүген капиталь ремонттан соң Көнбагыш балалар бакчасы үз ишекләрен ачты. Монда яңарту 40 елдан артык булмаган. Озак еллар дәвамында бик күп нәрсә яраксыз хәлгә килгән, ләкин хәзер барысы да үткәндә. Бина тулысынча үзгәргән, идәннән түшәмгә кадәр, кыскасы мәктәпкәчә учреждениедә булып кайткан хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова барысында җентекләбрәк сөйләр. Көнбагыш балалар бакчасын танып та булмый. Ул яңартылган, матур һәм якты. Аның турында ата-аналар шулай ди. Зур, матур балалар бакчасы булыр дип тә ышанмаган идем. Ничектер булса төзекләндерәләр, ләкин шушындый матур, шушындый күркәм итеп ясарлар дип бер дә ышанмаган идем. Бакчага килгән көнне кызым белән 2 тапкыр урадык балалар бакчасын. Чөнки кызым әйтә, бу безнең садикмысың, бу безнең бакчамысың ди. Мин үзем дә шаккатып карап йөрдем, музейга килгән төсле. Чөнки аңа тикле булган бакчаның бинасы һәм хәзерге 2 капма-каршы бина кебек. Бина 1979 елда төзелгән. Бу вакыт эчендә биредә бер тапкырда капиталь ремонт үткәрелмәгән. Ул 2022 елның октябрендә генә старт ала. Күп кенә бездән тормаган кыенлыклар бар иде. Мәсәлән, безнең санузеллар белән һәрвакыт килеп чыга проблемалар. Солкын иде. Тар белгечләрнең үткәрә торган татар теле бүлмәләре, психолог бүлмәләре, анда һәрвакыт солкын буладыр. Капиталь ремонт һәм бөтен кирәкле әйберләрне сатып алу өчен 142 миллион 400 мең сум акча бүлеп бирелгән. Зур эшләр эшләгән безнең төзүчеләр, бөтен чалулар исеменнән
әнилер, әтилер, балалар исеменнән иң беренчесе рәхмәт белдерәсе килә Татарстан Республикасы президентыбызга Рөстәм Нургали Миңнехановка. Балалар бакчасында 12 төркем, мәктәпкәчә учреждениедә тәрбияләнүчеләр өчен барлык шартларда тудырылган. Биредә бассейн, музыка һәм спорт залы, өстәмә белем бирү кабинетлары бар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Йоршалыга Кракен штаммы килү мөмкинлеге турында кисәттеләр. Бу ковидның яңа штаммы. Бу хакта мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев белдерде. Хәзерге вакытта шәһәрдә ковид-19 һәм дуңгыз гриппы баш калкыта. ОРВИ бусагасы да югарырак. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. 30-дан артык илдә, шул исәптән Россиядә да коронавирусның яңа Кракен штаммы ачыкланган. Ул тиз йогучан булуы белән аерыла дип кисәтә шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бәриев. Шулда әлегә ул ачыкланмаган. Определенная иммунная защита к коронавирусу в настоящее время есть почти у каждого человека, поэтому бояться новых штаммов не нужно, но нужно продолжать по-прежнему меры профилактики. Тулайым алганда ауырлар буенча соннар республика буенча уртача күрсәткечтән югарырак. Әйтик, узган атнада шәһәрдә 3500 ОРВИ очрагы теркәлгән. 12 кешедә грипп расланган. Шул исәптән 6 пациентта H1N1 ачыкланган. Эпидемия бусагасы 10%-тан артык. Временное инфекционное отделение на базе БСМП 2 городской больницы также продолжает работу в штатном режиме. Средства индивидуальной защиты, лекарственные средства в лечебных учреждениях города имеются. Касаемо поликлиник, количество обращений в поликлинике пациентов с признаками ОРВИ остается также на стабильных значениях. В случае необходимости организуется работа дополнительных кабинетов неотложной помощи. Мэрияда узган аппарат киңәшмәсе вакытында шулай ук республика территориясендә эпидемиология хәлнең интенсивлыгын киметү буенча баш санитар табибы карары гамәлдә булуын искәрттеләр. Все меры предосторожности, которые сегодня присущи любому человеку, они должны соблюдаться. На рабочем месте, в быту, все понимаете, нянек нету, никто ни за кем ходить не будет. Когда мы просим, убеждаем, а иногда и принуждаем носить защитные маски, это не от большого желания. Роспотребнадзор хезмәткәрләре иртәнге фильтрлар турындагы таләпләрнең үтәлешен тикшерүне дәвам итә. Шулай ук стационарларда битлек режимы үтәлергә тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолыда Лисичанск халкына һәм хәрби хезмәткәрләргә гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Бетараф булмаган шәһәрдәшләребез дарулар, җылы киемнәр, гигиена кирәк-яраклары һәм башка әйберләр алып киләләр. Безнең төшерү төркеме Нур яшьләр үзәге волонтерлары белән аралашты. Менә шулай волонтерлар хатын-кызлар, ир-атлар һәм балалар киемнәрен яхшылап аерып җыялар. Шулай ук дарулар, азык-төлек һәм кирәкле әйберләр туплана. Шаллылар тартмага шулай хәрби хезмәткәрләргә хатлар һәм балалар рәсемнәрендә салалар. Һәр бер тартмада нәрсәләр салынганы турында исемлек бар. Буларның барысында битараф булмаган шаллылар Нур яшьләр үзәгенә гуманитар ярдәм җыю пунктына гына алып киләләр. Жители приносят детские игрушки, особенно для малышей совсем маленьких, и также приносят летние вещи. Сейчас необходимости в этом нет. Киелгән киемнәрдә алып килергә була, ләкин аны юып һәм киптереп алып килергә кирәк. Волонтерлар сүзләренчә, шаллы халкы җылы юк-башлар, дымлы салфеткалар, бәйләү материаллары, консервалар һәм башка бозылмый торган продуктлар китерә. Очень часто оказывают помощь нашему центру сбора и, естественно, нашим военнослужащим коммерческие предприятия нашего города. Кто-то представляет большую партию носков, теплых, повседневных, да, школы, детские сады, маленькие предприятия, частные предприниматели. То есть мы в этом не ограничены, мы постоянно на связи. Әйберләр җыю пункты көн сайын иртәнге 8-дән кичке сәгать 7-гә кадәр эшли. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.